Сәлем дуслар, сіз Узган атнаның төп яңалыкларын карыйсыз. Узган атнаның төп яңалыгы Фирдус Тимаев татар. Мишәр. Татар. Мишәр. Татар дим. Мишәр. Татар. Мишәр. 1 февральдан социаль шелтерләрдә сүгенүне тыйдылар. Видеохостинглар һәм социаль шелтерләр администрациясе әдәпсез сүзләрне ачыклап, аларны тыярга тиеш булачак. Таләп үтәлмәсә, штраф түләтәчәкләр. Әмма бу русча сүгенүгә генә кагыла. Туган телләрне өйрәнегез, дуслар. Авызыгызны 80-90. ТНВ телеканалының генераль директоры Илшат Әминов яшьләр һәм TikTok турында фикерен белдергән. Кыскача гына әйтсәк, шамах исен белми торган тиктокерлар төнлә гомумәндә бәйдәнеш кына диде ул. Ә менә берничә көн алдан узган Тат медиа агентлыгы коллегиясендәге чыгышында Әминов киләчәкне яңа медиалар шул исәптән TikTok билгели диде. Ярар инде, кеше фикерен үзгәрткәндер. Гадәти хәл бит. Спутник Ви уйлап табучысы Татарстанның дини нәзарәтенең вакцина хәләлме дигән сорауына җавап биргән. Вакцинада кеше биоматериаллары кулланылмаган, шуңа да бар да хәләл. Вакцина кадата аласыз, иптәшләр. Алхамдулиллах. Россия мәктәпләрендә укучылар белән сәясәт һәм митинглар турында сөйләшәчәк киңәшчеләр эшли башлый. Әмма моңа кадәр укучыларга сәясәтне түгел, физика өйрәндергә кушканнар иде. Сәер. КФУ барлык теләүчеләр өчен дә түләүсез курслар булдыра. Өйрәнүләр 2021 елның февраленнән майына кадәр Казанда, Чаллы һәм Алабугада узачак ди вузның медиа үзәге. Ребят, на самом деле, пора уже выучить татарский язык, но все же уже есть, чтобы вы познали этот величайший язык, а узагызны сыбрим. Узган атнада Айгөл коллективы вечерний урган тапшыруында пыяла җырын башкарды. Урган хәтта пыяла белән аваз сүзләренең мәгънәсен дә аңлатты. Алайса хәзер әлиф батышлыгына урган фотосурәтендә куйсак була инде. Узган атнада Алексей Навальный ифрашы эше буенча 2 елда 8 айга хөкем иткәннәр. Иткәннәр нишләтәсең инде? Казанда 4 көнлек эш атнасына күчергә теләүчеләр артта бара. Ә без барысыннан да өлгеррәк булып 3 көнлеккә күчергә тәкъдим итәбез. Шимбә, якшәмбе, түшәмбе. 18 февральдә ТНТ премьерда КамАЗ узышчылары турында мастер сериалының 1 эпизоды күрсәтеләчәк. Көтик, әлегә комментарийлар әйтмибез. Көтик. Котик. Татарстан укучыларының 98% кайнар ризык белән тәэмин ителгән. Бу турда Татарстанның Мәгариф министрлыгы матбугат хезмәте хәбәр итә. Менә шушы хәбәрдән соң без укучыларның 2% мәктәптән качып йөрүен белдек тә инде. 14 февральдә Үзәк стадион янындагы 1000 еллык мәйданында тоткарлаулар һәм репрессияләргә шулай ук дәүләт думасына сайлау кануннарын үзгәртүгә каршы протест митингы узачак. Казан мэриясе рөхсәт биргән. Татарстанда демократия. Ә хәзер эш эзләүчеләр өчен яңалык. Казан полициясе армиядә хезмәт иткәннәргә эш тәкъдим итә. Кадрлар җитми диләр. Мин мәсәлән хезмәт итмәдем. Мин дә. Бездән башка да булдырырлар әле. Дуслар, узган атнаның төп яңалыклары шушылар иде. Ни дисәгез дә Фирдус Тимаев татар. Тукта. Әзгенә бишәрде. Тукта. Башкорты да бардыр, Уфага гастрольләргә йөри бит. Сау булыгыз.